Достар, біз Итангулда тап ошы мәдәният йортында Толпар кинофестивалі өтә. Толпар балалар кино һәм телефестивалі быйыл 3-нче тапкыр үткәрелә. Иянсуар районына Башкортстаныбыздың төрле төбәкләреннән видео сәнгатенә гашыктар йыелды. Дәртле, иҗади күңелле кызармалар белән аралашып алайык. Сәлам, исемең ничек, кайсы яктан килдең? Сәлам, мин Эльмира Эльназарова булам. Әбели районы Байым авылынан килдем. Кәефтәр ничек Толпар кинофестивалі охшаймы? Кәефтәр бик шәп кенә. Толпар фестивале бигрәк тә охшай. Без бында күмәкләп ял итәбез, кәеф алабыз, шулай ук конкурста катнашып та өлгерәбез. Толпарга нинди эшеңне тәкъдим иттең? Толпарга мин үзем төшерелгән кыска метражлы Савап фильмын тәкъдим иткәйнем. Бу фильм бик актуаль тема менән алынган, яңгы касабаларда, авылдарда яңгы гына калган олылар хакында фильм инде. Ни өчен һин бу теманы хәләргә булдың? Бу тема бик актуаль, бу һорау мине алдан ук борсый ине һәм бу шу тема менән мин үземнең фильмын төшерергә булдым инде. Сер итеп кенә әйтәм, Эльмира был фестивальдә еңүчеләр рәтендә. Тик әлегә еңүчеләр тураһында һөйләүе иртәрәк. Интрига хаклайык һәм конкурста асыл тантанаһына күз һалайык. Быел безнең сара бигрәк тә мөһим, чөнки 2016 ел Россиядә һәм Башкортстанда кино елы дип игълан ителде. Достар, без сезне Толпар кинофестивалендә күрүебезгә шатбыз. Быел фестиваль 3-нче кат үткәрелә. 3 яшь балалар фестивале өчен 7 хан. Әйдәгез әле тарихка күз һалайык. Бына тәүге фестивальдән күренештәр. Тәүге ел был сара Акбузат исеме астында үткәне. Очрашуда балалар кино сәнгатенең аксакаллары белән аралашты. Фестиваль минең өчен бик гаҗәп һәм көтелмәгән вакыйга. Шул ук вакытта бик куанычлы ла көтеп алынган дип әйтеп тә була. Бүгенге көндә кинематограф ул милли культураның бер өлеше бит инде. Шуны менә яшь режиссерлар үзләренең фильмдары белән әле исбат иттеләр безгә. Мин көткәнгә караганда ла нык яхшы үтте фестиваль. 10-нчы гына класста укыган егет шул тиклем менә ентекле, едди итеп бу фестивальгә әзерләнгән. Менә яшермәй әйтәм, ошо бейҗикте күргәч тә мин уйланым, шул тиклем төсле кагызлар белән матур итеп ентекле язгандар, значит фестиваль шәп үтәсәк дидем инде. Сәлам Толпар! Сәлам Толпар! Сәлам Толпар! Сәлам Толпар! Сәлам Толпар! Икенче тапкыр иһә Акбузат Толпарга әйләнде. Әмма сифаты һәм катнашучылары белән бер дә тәүгеһеннән калышманы. Бик югары кимәлдә үткәне икенче фестиваль. Нужно стараться минимализировать все дефекты в кино. Понятное дело, всего невозможно избежать. Прежде чем браться за кино, нужно понять, для кого вы его снимаете и что вы хотите сказать своим фильмом. Былтыр был бәйгелә без дә Таута хәбәрләрдә катнашкайнык. Еңүләребез күп булгайны. Быел мин фестивальдә хәбәрче ролендә катнашам. Шуңа үз эшемдә онытмай артабан дәвам итәм. Тәнәфес вакытында саф һава булырга сыктым. Бунда Азамат белән София һөйләшеп утыра. Сәлам. Сәлам. Әлегә дә һөйләшеп алайык. Һез монда нимәгә эшләйсегез? Былтыр без монда катнашучылар булдык, быел без монда алып барысы. Һин монда нимәгә эшләйсең? Һин дә алып барасыңмы? Әйе, елда катнаштык та орындар алдык, быел икебез дә алып барсылдык. Бuna теге ел менән быелгы Толпар нимәгә менән аерылып тора? Быел кешеләр күбрәк. Тагы? Жырлар икенчерәк.
Әйтегез әле, бuna бүгенге эшләрдә һез әле караныгызмы? Бүгенге эшләрдә әле карап булманы. Ә һин, София? Юк, мин дә әле карап өлгермәдем. Әле тәнәфес булгач, без әле ял итәбез. Һинең репортажыңда бәлки карап алырбыз. Ярый, шулай итәрбез. София белән Азамат ысынлап та шәп алып барышлар. Ихлас, дәртлеләр. Әйткәндәй, волонтерлар шәп бында. Достар, бuna минем янымда Артур тора. Ул монда волонтер. Артур, әйтсәле, волонтер нимәгә эшләргә тиеш? Ул Рафис Куйбагаровка ярдәм итешеп йөри. Неләр менән, ну как, с гостями нитә. Ну, ярдәм итешәбез аларга. Кайда нимәкә күрһәтәбез. Рафис Куйбагаров кем ул? Ул ну, организатор кинофестиваля. Әйткәндәй, оештыручылар тураһында. Был Рафис, ул фестивальдың оештыручысы, директоры. Толпар кинофестиваленең төп максаты нинди? Төп максаттарының береһе балалар кино сәнгате аша дөйем башкорт милли кино сәнгатенә ниндидер тәргес бирү. Бuna инде 3нче ел Толпар кинофестивален һин оештыраһың. Кыен түгелме һиңа? Юк, кыен түгел. Оештыру үзе бер кинәнес минем өчен. Балаларга бәхет килтерү үзе бер шундый күңелле вакыйга. Кинофестиваль үткәргәндә иң кыены кешеләргә яйып алу, чөнки яки кемдер отпускала, бәлки кемдер эштә дигән һәм кемдер ял итә кырга киткән. Шуга иң кыены кешеләргә яйып алу булды. Һәм без яйып алдык, барыга килеп сыкты. Барына рәхмәт. Ысын гына әйткәндә, фестиваль оештыру еңел түгел ул. Һәм бер кешенең генә кулыннан килә торган эш түгел. 3нче фестивальдә кытыршылыктар күп булды, әмма улар тураһында һөйләп тору кирәкмәт. Киләһе ел тагы ла яхшырак булыр дигән ышаныста артабан илдек. Дуслар, бына инде Азул татанаһы үтте, ә хәзер тамаша залында конкурска килгән видеоларны карабыз. Әйдәгез безнең менән. Быел фестивальдә тәү тапкыр катнашучыларда 3 ел рәттән көсөн һанап караучылар да булды. Был Диана Янголованың сираттагы шедевры. Айлу дип аталган фильм. Бик сыйфатлы эш. Оператор, тавыш режиссер, сценарий авторы, продюсер. Ошо һөнәрләргә эйә Диана. Ты шаман. Завтра к 7 часам ты должен прийти к реке. Я буду тебя ждать. Но у нас очень мало времени, всего 2 минуты. Если ты опоздаешь, ты потеряешь свой дар. Ты куда? Не твое дело. Расул, ты прошел испытание. Үкенескә каршы, быел Диана белән аралашып булманы. Фестивальгә килеп җитә алманы һәләтле кыз. Әмма иң шәп оператор эше дигән номинациялы ул еңелсә. Оештыручылар бүләкте һич шөкер кулына тапшырасак бер тине. Конкурска килгән эшләр бик күп. Һәр бере үзенчә кызык. Кем еңүсе булыр икән, белмәйбез әле. А сейчас познакомимся с ребятами из Уфы. Привет, как вас зовут? Кирилл. Два Кирилла. Расскажите, пожалуйста, о своих впечатлениях от кинофестиваля. Впечатления очень хорошие. Мы посмотрели много замечательных фильмов юных талантливых режиссеров и, можно сказать, похвастались своими творениями. А расскажи, пожалуйста, какой фильм вы представили на фестивале? «Шаг навстречу». А твой фильм как называется? «Шаг навстречу». А, вы вдвоем, то есть, сняли? Да. У каждого человека есть свое увлечение. Кто-то собирает марки, бабочек, кто-то коллекционирует старые монеты или книги. А я собираю игрушки из-под шоколадного сюрприза. И для моей коллекции мне не хватает всего лишь одной игрушки. Одной. А расскажи, пожалуйста, вот во время съемок какие-нибудь, может, были какие-то смешные моменты? Мы пакет сначала потеряли. Или все такие нюансы были. С монтажом было сложно. Особо запоминающийся был случай, когда нам прохожий, неизвестный совершенно человек, положил 50 рублей. Ого! Да. А может быть, я... Они с детьми погнали матерей, и ямы рыть заставили.
А сами? А как вы думаете, кем вы станете в будущем? Ну, всякой режиссером, наверное, актером, ну, вряд ли. А ты кем хочешь стать в будущем? Время покажет. Гульгина, вы, наверное, устали держать это GoPro? Давайте Давайте. я вам помогу. Тогда я поговорю с этим Кириллом. Кирилл, расскажи, пожалуйста, а вот что ты делал во время съемок этого фильма? Получается, я на втором плане был, участвовал как актер. И все? Ну, еще ему даже помогал. А ты, Кирилл? Я режиссировал. Я помогал актерам, объяснял им, что нужно делать, как играть, проверял постановку кадра и участвовал в написании сценария. А расскажи, пожалуйста, трудно ли быть режиссером? На первый раз трудно. Все, нам хватает. В этот день я поняла, что в жизни бывают такие моменты, когда нужно выбирать между своими желаниями и добром. И я сделала шаг навстречу истине. Кто вам помогал в создании фильмов? Дмитрий Николаевич. А это кто? Наш педагог. ПК «Северный». Расскажи, пожалуйста, а где вы базируетесь? Где-то в Уфе это? Да, это в Уфе на автоцентре ВАЗе, Коммунаров 69/3. Минутка рекламы. Тулпар фестивале турасында күп һөйләргә мөмкин. Безнең эфирга бүленгән вакыт җитмәс тә кебек. Әмма төп мәлдәргә тукталып үткә килә. Достар, тап ошо мәлдә бына ошо бүлмәлә жюри әгъзалары кемгә нисә балл куярга икәнен билдәле. Әйдәгез әле шуңа кереп карыйк. Жюри быел бик җитди. 28 эште баһаларга кирәген уларга. Катмарлы эш. Нимә турында һөйләшкәннәрен тыңлап тору килешмәк. Я бу тантанаһында барыһын да белербез. Тулпарда һәр вакыттагыса мастер-класстар да үтте. Ләйсән апай Мәзитов белән аралашу һәр вакыттагыса күңелле үтте. Достарыбыз Тамыр телеканалы режиссеры әйткән һүзләргә кулак һалга, икенче юлы тагы ла бәйгерәк үҙләр яулар. Жюри әгъзаһы булу кыйынмы, әллә юкмы? Жюри әгъзаһы булу әлбиттә кыйын, ясен тигәндә ниндәйдер тапшыруга үзеңнең баһаңды бирү ул катмарлы. Һәр вакыт кемдәлер үткәрәтеп куймаһа мине дип уйлайһың инде. Әмма минеңсә, әгәр дә һиңә был эште тапшыргандар икән, димәк был эште башкарырга кирәк. Һәр вакыт ниндәй генә фестиваль булмаган, онда жюрилар бар. Һәм бына мин инде үзем шәхсән 3нче ел быел жюри буларак сыгыш яһайм был фестивальдә һәм бына тап эшләрнең үзгәрүе һәм дә балаларның видео сәнгатенә гашык булулары ул бит нык кыландыра. Катнашучылар арасында иң исеңдә калган икән. Истә каласы ул әлбиттә миңа савап дигән фильм. Нык охшаны, был фильмда Илмира дигән кызыкка төшергән белүемсә ул Абиелдән. Бұл күрші Сәлимейнеңдің бесейлі баха. Сәлимейнеңдің бесейі шул. Былтыр Ургыз һәм Диябедан бесей баллар алырға икәү барғайнык. Ақ бесей бәхет келтірген тип мен ақ төстәгеһен алдым. Біздің өләсәйдәр өс төстәге бесей балаһы бәхеткә, уңышқа юрағандар тип Сәлимейнәйдән өс төстәге бесей балаһын алып кайткайны. Әйдә балам, һиңә һөт куйып бирәм. Сәлимейнәңә һөт апарып бирәм. Шундай бик еңел, бик шундай ыңгай, бик изге фильм килеп сыккан һәм был кызды ихлас күңелдән котлайым. Бик шәп эш. Котлайбыз һине. Аманат. Тағып қой мойныңа. Рәхмәт инәй. Яра, инеп хәл белгәнегез. Яра, рәхмәт. Үзегезгә савап булыр. Бұл бету балам. Монда Алланың изге һүзләр язылган. Бейлгенә үзеңнән йөрү чараймы? Билдәле журналист Сәрвәр Апайсуринова кызлар малайларга бик фәһемле мастер-класс бирде. Балалар өчен тапшыруларда
Мен әкияттәр буенча спектакльләр күбрәк яһаным инде төшердек. Мин сценарийлар язам. Ә иң күңелле мастер-класс Катрина апай Душанбаеванан булды. Актер орталыгы буенча мастер-класс бара. Уны Катрина Душанбаева апара. Мастер-класслар үткәргә һиңа куркыныч түгелме? Әллә? Мин мастер-класслар менән 3 ел шөгыльләнәм, шуңа күрә куркыныч түгел. Кәефтәр нисек? Фестиваль охшанымы? Әйе, сын әйткәндә охшаны, әз генә арттырды, чөнки 28 кино булды. Шуңа күрә жюри аз гына арып алды. Әмма һөземтәләр яһалды һәм безгә барысы ла охшаны. Катрина апа әйтә әле, бына жюри булу кыенмы? Бигрәк кыен, чөнки бигрәк күп кино җибәрделәр. Күбенәһе 1-2 номинациягә 3-4 кино номинироваться ителде. Бына инде 3-нче ел һин жюри. Әйтсә әле, бына кайһы ел һиңа ныграк охшаны? Кинолар буенча 3-нче ел, организация буенча 1-нчелер ул. Чөнки улында без балалар лагеренә барып, балалар менән катнашып, катышып, бергә матур вакыт иткәйнек. Достар, Толпар кинофестивалендә ябыт тантанаһы башланды. Әлбиттә, катнашучылар тулкынлана, ни өчен тигезме? Чөнки бөтәһе лә еңергә теләй. Әмма был бәйге кемдер читтә торып калуы ихтимал. Спасибо большое. И сейчас я хочу передать слово. В номинации «Лучший художественный фильм» на 3-м республиканском детском и юношеском телекинофестивале «Тулпар» побеждает фильм «Сауаб». Илназар Эльмира. Яңа танышыбыз Эльмираның «Сауап» фильмы берһен дә битараф калдырманы. Эльмира, бына фильмды төшергәндә иң катмарлы һәнмәкә булды. Актерларга төп фикеремде yetkерү булды. Актерларны нисек хәйләп алдың? Актерларны мин Сибайдың Арслан Бәрәков исемендәге театры менән бергә һөйләшеп, уларның актерлары менән бергә төшердек инде. Ништәме балам? Ошо һөттө йылына буенча Сәлимәнең индиреп берәм. Халык харашырга антына нисек яшәп ата икән хәлен белгәрәме? Ярай. Сиңа савап була. Олы эшнең хәлен белһәм. Савап алырга балам, яме? Монтаж менән мин алдан ук шөгыльләнә инем һәм монтажды үзем барыһын да вис эшләнем, онда кыенлыктар килеп сыкманы. Афарин. Киләсәктә үзеңне кем булып күрәһең? Киләсәктә мин үземне кино һәм театр артисты итеп һәм дә режиссер итеп күргем килә ине. Номинация, которую мы, в принципе, убрали и решили вернуть только сейчас. Этот фильм самый обсуждаемый, бурно обсуждаемый у членов жюри был. Хотелось бы сказать, что этот автор совершил большой скачок с прошлого года и в плане технического оснащения фильма. И мы искренне надеемся, что у этого парня большое будущее. Динар Сайфуллин! Приз зрительских симпатий! Был Динар Сайфуллин без уның менән 2нче ел рәттән күрешәбез. Мин үземдән «Обещаю любить» дигән кинофильмды китердем. Ул нинди жанрда төшерелгән? Был жанр мөхәббәт турында. Тик бит инде был дөньяда мөхәббәтсез яшәп булмай. Бына һин тамашачылар һөюе призны яуланың. Һин бәхетлеһеңме? Әлбәттә шул яулаган өсөн шатмын.
Тағыла бітәгізілі бір тапқыр шы матур фестивальдің тамамлану күні менен құтлайым. Исламда бітті шындай матур іштері менен шоқландырған, шатландырған, ойландырған ештерге, хізге бик зор рәхмет. Бітәгізгелі. Дипломом в номинации «Лучшая идея» награждается киностудия «Идея». Вот оно, настоящее беззаботное детство. Это Лариса. В сети больше известна как Вупсень. Она, как большинство молодых пользователей интернета, свою жизнь тратит на компьютерные игры и социальные сети. У Ларисы 982 друга. Из них она вживую видела только 3. И еще курьера, который сам лично приводит ей пиццу. Вот оно, настоящее беззаботное детство. Хотелось бы отдельным призом, специальным призом детского телеканала «Тамыр» отметить замечательную работу из города, по-моему, Столитамак, телестудия в центре. Это фильм «Телепорт», точнее передача «Телепорт». Она награждается специальным призом от детского телеканала «Тамыр». Огромное большое спасибо вам, ребята, за такой проект, который помогает познакомиться с детьми с ограниченными возможностями здоровья. Они замечательные. Друзья, сейчас вы увидите уникальную передачу. Это первый проект на телевидении, созданный детьми с ограниченными возможностями здоровья. Его участники живут в разных уголках Республики Башкортостан. Все сюжеты сняты и озвучены ребятами самостоятельно. Телепорт. Для творчества нет расстояний. Всем привет! Меня зовут Ника Егорова, и в эфире новый выпуск уникальной телевизионной программы «Телепорт». Һеҙҙең барығыҙға егеттәр һәм ҡыҙҙар ҙур рәхмәт. Һеҙ беҙгә бөгөн байрам яһанығыҙ. Һеҙ беҙҙең иртәгәһе көнөбөҙ, киләсәгебеҙ һәм беҙ киләсәгебеҙҙең бик матур, ҙур сәнғәтле икәнен күрҙек. Һеҙ беҙҙе ҡыуандырҙығыҙ. Рәхмәт. Оештырыусылар ябыу тантанаһында бөтәһен дә бүләкләне. Катнашыусыларҙың береһе лә иғтибарһыҙ ҡалманы. Ябыу тантанаһында бүләктәр яуҙы ғына. Ҡыҙҙар малайҙарының эше 11 номинацияла билдәләнде. Шулай уҡ махсус приздар да яулап алды йәш кинематографистар. Оештырыусыларға ла, волонтерҙарға ла бөтәһенә лә рәхмәт хаттары тапшырылды. Ябыу тантанаһы бик күңелле үтте. Йырҙар, бейеүҙәр менән ишелеп барды байрам. Ҡысым, һин шундай батыр егеттең, бер ҡараштан уҡ һин мине әсәйсе иттең. Әйҙә танышайыҡ, иртәгә үк осрашайыҡ. Һин әлбиттә риза. СМС яҙышайыҡ. Лиана апай был бәйгелә жюри булараҡ та ҡатнашты. Лиана апай, һөйләп кит әле. Быйылғы эштәр күпме? Мин 3-нче йыл бит инде хәр жюри булдым был кинофестивальдә һәм быйыл һамак күп фильмдар әле булганы юк ине. Йыл һайын жюри булыу ҡыйын түгелме? Юк, бик тә ҡыҙыҡ. Сөнки балалар бит хәр күберәк төшөрәләр һәм ул бик тә һәйбәт дип уйлайым. Шулай дәртле, күңелле үтеп китте Тулпар балалар кинофестивале. Киләһе йылды ла түҙемһеҙләнеп көтәбеҙ. Дуҫтар, бына инде фестиваль тамамланды. Һөҙөмтәләр билдәле, ә еңеүселәрҙе ҡотлайбыҙ. Киләһе йылда Тулпарда осрашҡанға тиклем.